297, 298, 299, 300. Molda Burayl, hazır sen işirat. Rahmat Fanur dostum. Hayda. Kettikmi? Men eshitgan Bekshantayevdan qochib sport bilan shug'ullangansan deb. Azrak bo'ldi shu, yashab qoldi. Bizga yaramaydi. Qanchasilarga zanimatlarga biznikilar qotib bo'larga tegishli edi. Shunga ko'ra men qochib qana men kuchlar ko'p bo'lgandir, endi qo'ya qo'yga bilmayman, testosteron tashigan vaqt bo'lgandir balki. Shunga ko'ra men qochib o'qitishim qarshi kelib shulay zanimatlayman. Anlar qizlar oldinda da azrak kuchli ko'rsatasi kelaydi ayga. Shundan da shu fizikardan chiqqach, skulptura yasab chiqqach, men qisqa futbolkalar kiyib chiqayinda, qizlar kelib qo'llarini tutalar edi, menga shunday rahat bo'laydi. Bizning qalb topshiruvda birinchi cheklovlarda yo'q, Royal shunga rahatlanib muskullarni nag'atarga bo'ladi do'stlar. Hozir Royal tag'in 250 ni yasab olsin da biz qalb topshiruvini boshlab jiberamiz. Bo'lala. Hech kim bo'lolmasin. 3 sekund. O'ylab bitirayman. Kurasham debinde. Bulay turib kurashmayman. Endi rahat ekan bunda. Qo'ylardan kelib chiqdi sizga. Selam, efirde Qalip. Bugün bizde konakta Rail Şemsuarov. Sen misiniz? Rail Şemsuarov. Мылтық ізді уйыл болып келіп кірді де, әсхатқа өріліп, күгәршінлер деп қияланып жүрді. Ойынында да ішкітсізлігін, ихласлығын ешірі алмаған Раил, Ағыла да бұлыт Ағыла спектаклінде Хасан Туфан ролінде өзінің нишке түйімлі, кең планлы артист болуын көрсетті. Rail, мен шыны сұраудан башлық әлі. Міне, қазіргі Rail һәм 8-9 яшілік Rail сіздің түп айырма, һәм түп ұқшаш яғыз. Biz әлі Нәрсе өзгермеді? Өзгермеді. Biz әлі қаманда ikimiz de samimi, bala şekilli, bütün нәрсеге ышанабыз, bütün нәрсеге шақ қатабыз, yok қына бірге де сүйінеміз. Хамын ауызыбыз ашық, нәрсе көрсетеміз, қарап тұрамыз. Кішкене шықта шындайдың Әйе, шул Хамын бір-бірімізден айырылмаймыз әлі. Нәрсе айырылан енді яқтан енді? Нәрсе өзгерді сенде? Түп айырма? Менә шул артист болуым біраз сәхнеде ойнайсың бит инде. Менә тормышта да хәзер қойса вакыт біраз ойнарға туры келе. Ойнарға туры келе, шул ягы белән айырыладыр дип уйлыйм. Ничек ул сиңа бер шем улай бер? Қойса вакыт бик теләп эшлисең, қойса вакыт инде кирәк булганга үзеңне көчләп эшләргә туры килә. Тормыш бит төрле ситуациялар килеп чыга тормышта. Раил абый, сезне күргәч, гөл сайын елмаясы килә. Нишләп икән? Миңа шулай дип күп тапкырлар әйткәннәре бар. Мин үзем дә белмим инде. Син ничек калмый син шулай әйткәч, син нәрсә уйлыйсың? Мин үзем дә көлә башлыйм, менә хәзер дә көләсе килә минем. Нәрсәдән икән дә белмим инде. Менә бер тапшырда шулай ук мин шулай килгән идем. Без менә biraz ялгышлык китте дә, кинәт туктадык та инде. Яңадан төшерәбез дигәндә, алып баручы башлый алмыйча, әллә тапкырлар көлеп утырды. Син кайдан ничә төр көләсе килә ди. Мин дә аңа карап торам инде булай. Ул көлә, без көләбез. Аннан тынычландык инде. Хәзер менә күптәнгәрәк алдагырак бер спектакльне карап киттек әле Зөбәйдә адәм баласын. Үзек. Bunlar bit benim. Bütün sözüm mallar. Söyleşirge dilleri gene yok. Tek kurşun şahındağı Vasiliy Stepanovич'ti bilesin mi? Bilem. Bilesin mına şu buruklu bilen kurukluğa 20 min son biri. Niye satmışsın şile? Safada kütüp dursun. Bilesin gitse minalarını 100 min kere satmayayım hele. Bir kapışık altın deyseler de satmayayım. Min kornak tugel. Bu akşam benim üzümdeki. Üzümdeki? Hakan kildesin senin üzüne 20 min sum akşa, Min
Күгәрченнәремне саттым. Min seni anladım Eshed. Lakin ko'nglingni tushirma. Yaratda ham g'azablana biludi o'zi bir zo'r baxt bit ul Eshed. Раил, әсінің менә шулай тормышта, менә шундый нәрсәләр югалтканың булдымы, менә шулай бик кадерле туры кил, менә ничектер аны аерылырга туры килгәндә булдымы, нәрсә башка нәрсә өчен? Җавапсыз мәхәббәт. Беренче тапкырлар булды инде ул. Кашан мәктәптә укыган вакытта идеме? Шул мәктәптән башланды инде. Җавапсыз мәхәббәтләр. Шул. Бәлки садиктан башлаган ансы хәтерләмим инде. Еш гашык була идеңме? Әйе, яшермим. Ләкин факт, күңел шундый булгандыр инде. Менә ул чын мәхәббәт булмагандыр инде ул. Ләкин гашыклык хисе гел күңелдә бар иде. Һәм менә моны карагач, бу әсәрне мин үзем шикелле түгел, менә карыйм да үземә. Мин түгелдер шикелле менә, әйе. Нигә алай икән? Белмим, менә шундый хис уяна. Әллә шактый еллар үткәнгә микән? Әллә алай уйнамас идеңме хәзерме? Аның өченме әллә? Мин хәзер карап торам да, мин шулай уйный алам микән дип уйлап торам хәзер. Менә шундый, бәлки яшьлек шундый самимилеге белән теге үз аша үткәреп, бәлки мин шулай сәхнәгә чыккандыр, ул чагылыш тапкандыр дип тә хәзер уйлап утырам. Менә кай вакыт Бауман урамында музыкантларның уйнаганын күреп була. Сез шул рәвешле акча эшли алыр идегезме? Кызык сорау, рәхмәт. Менә мин махсус эксперимент үткәреп караган идем. Чыгып эшләгән идек акча шулай. Шулаймы? Эксперимент өчен ие. Менә әгәр дә килеп терәлсә инде, башка чара булмаса, билгеле берәр уен коралында уйный белсәм мин. Аның өчен бит әле уен коралында уйный белергә кирәк. Бик оста уйнарга кирәк аның өчен. Синең коралың тавышың бар менә дигән. Ансы бар инде бераз әйе. Рәхмәт. Аны кызык өчен булса да чыгып карыйлар. Әйе, чыгып карар идем. Хәзер синең бер дустыңның фикерен тыңлап китергә кем икән ул? Кем дип уйлыйсың? Кем икән ите? Бәлки Эмильдер. Юк, шул Эмиль түгел. Риза. Риза булса Илнур Закиров. Рәхмәт, Илнур. Раил Шәмсуаров белән беренче тапкыр күрешү безнең Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында булды. Ул бер кырыйдагына басып тора иде. Шундый ябык кына, тыйнак кына бер малай, минем шикелле, мин бер кырыйда басып тора идем. Мин бит инде укырга килгәндә үземне бик яхшы җырчы дип уйлыйдым. Һәм дә ки Раилның җырлаганын ишеткәчтән, әйтәм, мин җырчы түгел икән дип уйладым. Тагын бер шул җырга кагылышлы тема, пародиялар күрсәтәбез хәзер бер вакыт. Һәм Раил Миңнегалиевны күрсәтә. Әни бәгърем дигән җыр, аның теге миләшләр турында инде анда Раилга җыларга кирәк. Тә җылый гына алмый бит Раил. Хәзер ул бит ничек күңелле үзегез беләсез. Хәзер мин баянда уйныйм инде. Раилга уйнаштырам, тоже пародия инде. Һәм безнең укытучыбыз таләп итә Раилдан, Раил җыла да Раил җыла. Раил җылый алмый, кирип китәбез дә яңадан чыгабыз, тагын җылый алмый, кирип китәбез дә яңадан чыгабыз, тагын җырлый алмый. Шуннан соң мин моңа җырладым. Туган як турында Салават абай Фәтхетдиновның әткәем пишән чапканын, шул турыда туган як турында җырлаганым Раил җырлап җибәрде. Һәм дә ки шуннан соң инде ул пародия, бик әйбәт пародия килеп чыкты. Раил, менә без ул елау турында еш сорыйбызны тапшыруда. Ничек елыйсың сәхнәдә? Чынлап елыйсыңмы? Әллә техникасын кулланасыңмы? Кайсы вакыт иратлар бит инде бушаналмыйлар күп очракта. Бик җылап булмый. Бик теләсәң дә җылап булмый. Әгәр инде менә син кайсы вакыт тормышта бит инде бөтен нәрсә тула, күңелеңә тула. Шул вакытта син сәхнәдә чыннан да шундый йөрәкне әрнетерлек, бер нәрсә сөйләсәңме, анда уйнасаңмы, ул кайсы вакыт менә шушы агым аккан су шикелле ыргылып чыгарга мөмкин. Аннары бер кызыклы әйбер менә минем үз туган абыем, хәтерлим, мин башлангычта укый идем, ул югары классларда укый иде. Ул менә тик торгандан елап җибәрә ала иде.
Мен аларда андый сәләт бар иде. Ул менә шулай Раил җылап күрсәтимме дия иде. Әйтәм абый җыла дия идем дә. Ул булай мәсәлән без урамдамы без, өйдәме без анда мала карага чыкканбызмы безгә ансы менә кая да булса әйтә абый җылыйммы? Җыла. Вай әткәем әнкәем дия иде җылап җибәрә иде абый. Менә шул ике сүзне әйтә иде әткәй. Чынлап күз яшьләре белән шулай әткәем әнкәем дип җылап җибәрә иде. Мин соклана идем абыйга. Менә сезгә нинди рольләр якынрак? Уңай яисә тискәреме? 3 секунд. Уйлап бетерим әле. Миңа үземә якын, күбрәк үз табигатыма якын, әлбәттә уңай рольләр. Ләкин мин әшәк кешеләрендә кайсы вакыт бик рәхәтләнеп уйнар идем шикелле. Мин аларында мин рәхәтләнеп, шумып, ләззәтләнеп уйнар идем шикелле. Куркып менә мине куркытып кара хәзер. Мин уже курка, мин инде курка башладым, син күзләреңне былай йөртә башлагач ия. Юк инде шандырмый. Әгәр дә сезнең канатларыгыз булса, сез кайларга очар идегез? Бигрәк авыр сора бирдегез әле сез. Менә шулай бит ул. Хәзер менә канатларым булса, уйлап үтәм. Кая өчен икән инде менә хәзер. Туктале язып куйым, кая баштан уйлыйм әле дип. Это маршрутны цыпкый. Белгеле инде баштан канатларны кагып бер күк йөзен кош Казан өстеннән. Казан өстеннән кош биеклегендә безнең матур шәһәребезне күрер идем. Канатларым янмаса, мин тагын да биеккә очып менер идем. Менә җир өстенә түгел, галәмгә, бәлки шунда менеп барар идем. Бәлки шунда бер фото төшерергә була. Шунда төшеп, менә сезгә күрсәтер идем. Майса безгә канатлар гына булсын, планнар җитәрлек. Космоска да, галәмгә дә чыгарлык. Ә хәзер без яңадан бераз үткәнгә кайтып, Малтык спектакленнән изик карап китегәле. Рәхмәт. Әйе. Bir işlep av mıltığı Türkelgen bulurga tiyir. Hangi şulay kişileri Taptı! Zakonlarga tıkırıp yaşarığa oynayasız mı? Allah! Davay! Bora! Раисның бу участковый булып бийгән биюеңне онытырлык түгел иде, әлбәттә, истә калайды ул спектакльдән соң. Ә хәзер сиңа шундый бирем, менә монда тартмада төрле образлар. Бу төрле спектакльләрдән төрле образлар ди, һәм аларга бирергә кирәк. Анда ул образлар язылган, хәзер музыка була, һәм син кайсын тартып чыгарасың, шуны безгә биеп күрсәтерсең әле. Рәхмәт. Сез бик мәгазирләнгәнсез бит. Эй Ходаем, ятыңны ташлама. Бии белми, әмма биргә мәҗбүр булган 60 яшьлек абзый. Хоп, хоп. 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 Хая хоп. Хая. Рәхмәт. Бетмәде әле безнең тагын бер өч образны эшләп чыкмыйча булмый. Сейчас. Син бик бийсең. Бик бийсе килә торган, әмма бик уялчан җегет.
Яшьләрне искә төшереп алга. Хәзер. Rail, biz müğayil bütünsünde biydi, bitiribizsin, sen bik qatı usta biysin. Rahmet sizge. Bik matur biyim. Hareketlerinde bik dürüst yasım diye uylavşı hanım. Eybat, ben bu eş işmasam. Sen bik samimi kişiге oxşağansın. Teskeri tesiri yo'qmi o'zingga deb so'raylar. O'zime? Şu yumşaklar arkasında mı? Endi şu yumşaklar samimilik arkasında. Aytalar bit әле юк дип җавап бирәләргә өйрәнергә кирәк дип әйтәләр. Бәлки мин кайсы вакытта юк дип әйтә алмыйча, шулай үземә авырлык та түгел инде. Бәлки бераз алдаша белмиңдер әзер. Шул Вакытым юк дибеме? Мин бит башка юл белән барам дип, мәсәлән, мине илтеп куял дип әйтергә мөмкин берәр кеше инде, мәсәлән. Мин инде билгеле вакытым бар икән минем. Кешегә ярдәм итәсе килә, менә шулай илтеп куясы килә, мәсәлән. Истер үзеңә дә рәхәт булып китә. Кайсы вакыт эштә әйтә инде. Индер эчке дөнья әйтә. Кирәкме инде бу сиңа дип әйтә. Кайсы вакыт була шулай. Үкенечләрдән ничек арынасыз дип сорыйлар. Әйтәләр бит инде безнең халыкта үткән инде, алга карап үтәр юлны матур үтәйек дип әйтәләр, шундый җырда бар. Менә шундый лозунг белән алга таба яшим һәм үземә һәм инде үземә индер дәрес алып, алга таба андый хаталар эшләмәскә тырышам. Хәзер Раил белән без төшергән идек пәрдә артын бераз гына. Хәзер шул пәрдә артыннан кыска гына өзек күрсәтеп китик әле. Кая барабыз хәзер? Без хәзер театрның түбәсенә менәбез. Менә безгә аш кыш бирделәр. Бу бәхет бик сирәтләргә генә елмая. Киттек. Бишенче этаж. Менә бит ул данлыклы түбә безнең. Менәмдә аста бер җир бар. Аннан ишектән дә чыгып була. Ул ишек ачык тора гел. Мин менәмдә качып кирип уйланып утыра идем, гирләр күтәрә идем, качып кына шулай. Раил абый, сезнең дусларыгыз арасында иҗат белән шөгыльләнмәгән кешеләр бармы? Бар. Минем андый кешеләр бик күп иҗат белән шөгыльләнмәгән кешеләр. Ләкин алар иҗат белән шөгыльләнмәсәләр дә, алар иҗатны яратучы кеше. Яратучы, берсе җырлый, берсе тагын җырлый икән әле. Җырлыйлар икән әле икесе дә. Һәм төрле социаль катлама арасында дуслык була аламы ул? Булала. Һичшик итеп була алмасын. Шын дуслар бер генә кеше була бит инде. Булай әйтсәң инде ул танышларга әйләнеп кайта. Круг общения диләр инде урысча. Менә шул үзгәрү аркасында инде
әзрәк дуслар Кыйылып төшеп кала, менә шул кемдер бит инде югарырак үрләргә менеп китә, аның инде башка даирәендә үзара дуслык барлыкка килә. Тормыш шундый ничәтәсең, кызганыч, ләкин факт. Райля бай, системле ашарга яратучылар рәтендәме? Кайсы ризыкны өстен күрәсез? Әйе. Мин дә сезнең кебек бик тәмле ашарга яратам. Мин үзебезнең милли ашларыбызны бик яратам инде. Иң беренче бик әлләнчек аңгыраса да әлләнчек түгел инде. Аш яратам мин. Бәлешләр, эшпишмаклар, бөтенесе пәрәмәчләр үзебезнең кухнябыз миңа бик туры килә. Йомырка пешерәм. Мин элек калгачларына. Шунда тапшырга барып пешерәм, дөрес әйтәсең. Элек мин яшьрәк чагында пешерә идем. Мин аны әйткән дә бар. Мин яратып пешерәм, ләкин мин озак пешерәм. Мине көтә-көтә саргая бетерсең. Карт бабай булырсың, мине көтә-көтә ашарга пешергәнне. Нигә озак пешерәсең? Мин шундый әкрен кеше. Без хәзер ашау турында сөйләштек, хәзер мәхәббәт турында сөйләшеп алыйк әле. Төпле бер фикерің булырга тиеш. Кем әйтте? Туктале, син менен белән ничек сөйләшәсең ул? Тагын нәрсә шамый инде. Байкер. Син ала мотоциклларын күрсәң, бабай. Эй, анты. Андый мотоцикллар. Sen düşündüler kurban yapayım baba. Anda ben uzun roller. Bay. Andi bay kişilerinin bunlar indi olur ama. Bay. Mene şu yigitlerden birisi. Eye. Üzüne ürünüyor mototsikl satıp algan. Tamam. Mene iskisen arzan beygegine sata. Satam değil. Benim içekin işlerine akşam var. Var mı? Eye. Mene eti de biraz üstesi. İste. Şunu alıp kana şey verirdik diyeyim. Tuktali sen nerse silisi? Rail jırlasın әле ди сорыйлар. Әлбәттә без Райлны җырлаткан күпме утырабыз. Әй шул. Җырласын дигәннәр Райл җырлаен рәхим итеп алса. Карылыган кара була, берлеген кызыл була, ярларыңны Yatlar alsa, yürekke yara bula, yarlarına yatlar alsa, yürekke yara bula. Раил шундай матур жырлы жырчы буласы килмәдеме икән дип сорыйлар. Бик жырчы буласы килде. Менә Аллаһ Тәгалә миңа әйткәндер инде. Сиңа дустым, драма артисты булырга кирәк сиңа дигәндер. Чөнки минем җырлавым драматик артистларга күбрәк килешә дип әйтәм соң инде. Агыла да булыт агыла, туган үскән илләр ягына, тәрәзәгә ширтер дә яңгыр. Нәрсә әйтер туганнарыма? Агыла да булыт агыла. Хәзер Әдәҗә барып килгән Агыла да булыт агыла спектакленнән үзек карап китик әле. Луиза, бу хатым сиңа беренче хатым. Күрәсең, мин инде сиңа хат язалу көненә ирештем. Исәнлегем яхшы. Һәм моннан соң да исән булачакмын. Каян барабыз икән, белмисеңме? Себергә дидегез бит. Ләкин сез ялгышасыз. Минем бабаларымның туган җире Иделдә. Сез хәзер мине гафу итегез. Мин тарихны начар беләм. Бүгенгесе тарихны беләм. Россиянең тарихы юк, аны монда сугышкан тарихы булмаячак. Бу инде зур дәрес булды безгә, һәммәбезгә дә, минем өчен дә, башка артистлар өчен дә. Аннары монда уйнау да менә башка, мин күнеккән үземчә ничектер комедияларда уйнап, менә тоемлау ничектер образын тоемлау читкәрәк киткән булган элек. Менә хәзер ничектер менә шәбеләнмичә, менә шулай
шулай тыйнак кына уйнау манерасы үзенә бер шундай җәлеп итә. Ағлада был тағыла спектаклінде Раил Хасан Туфанны ойнаған еді. Һәм ул бик үзенчәлекле спектакль. Унда бір яңа сулыш булды. Мен Камалга барып карагач, кеше сәхнәдә бара ул. Менә аны күрмәгән кешегә һич шиксез карарга киңәш итәрде мин үзем. Ә менә сиңа үзеңә Раил Хасан Туфаннан нинди яңалыклар, нәрсә белдең син менә? Кыскача гына әйтсәң, менә бу рольгә керешкәч, Хасан Туфан турында сине нәрсә гаҗәпләндергән, нәрсә булды бер чиратта? Кешедә үзе дә белми торган кешеләр саклана. Кеше аны үзе дә белмәскә мөмкин. Шулай гомере буен яшәп, гомерендә үткәргә мөмкин. Менә шушы үзеңдәге көчне, куәтне чыгарырга кирәк. Һәм үзеңә мин аны менә хәзер вакытта көрәшәм. Көрәшәм дип инде. Булай торып көрәшмим инде. Үзеңне мин булдырам дип җөргә кирәк. Сезнең өчен эш иң кадерле кеше. Хатыным, балаларым дип әйтәсе килә. Башка кешеләр рәнҗемәсеннәр, үпкәләмәсеннәр иде. Өченчесе, Алла бирсә, Булачак. Күптән Алла теләсә, бу дөньяга киләчәк. Алла теләсә. Раил, синең хыялың бар икән бит парашюттан сикерү. Һич килеп чыкмый торган хыял, һәм без синең хыялың чынга ашырга булдык. Сезгә. Әмма син аны үз, әлбәттә без сиңа рөхсәт кенә итәбез, ә син үзең чынга ашырга тиеш булачаксың. Син безгә парашюттан сикергән этюд күрсәт әле. Этюд. Рәхәтләнеп, чын күңелдән нәрсә хис итәсең икән син вакытта, ә моны парашют дип уйла. Рәхмәт сезгә. Кайлардан килеп чыктыгыз сезгә. Абый, yok, кирәкми. Мин кире уйладым. Yok, кирәкми. Сикермим, рәхмәт. Yok, этмәгез мине. Этмәгез, абый, кирәкми. Ой, нәрсәләр күрәсең, Раил? Нинди рәхәт икән монда. Нәрсәләр хис итәсең син, Раил? Күземнән яшьләр ага. Ой, әлегә бер нәрсә дә күренми. Миңа рәхәт кенә. Рәхәт. Сезгә дә шушы рәхәтне татырга насыйп булса иде. Ай, яшәү барыбер бик рәхәт икән бит. Мин хәзер төшәсе дә килмәй. Ай, менә инде. Раил, алайса, шатсың. Җиргә төшмәйсез аны. Рәхмәт. Менә барыбыз да шулай җирдән генә түгел, бераз кайсы вакытта күктән очып та йөрсәк иде дип калып тапшыруын тәмамлыйбыз. Бездә бүген кунакта Раил Шәмсуаров иде. Хушыгыз. Саулыгыз, рәхмәт сезгә. 297, 298, 299. Булды. Булды efendim. Шәп, Раил. Иң ошаганы нәрсә булды сиңа бүген тапшыруда? Иң ошаганы менә бу тапшыруда безнең күңелле иттереп балаларча аралашуыбыз ошады. Самими, чын күңелдән бернинди ялгансыз. Син белән килешмичә булмый, Раил. Бик күңелле үтте, дуслар, үзегез дә күргәнсез тапшыру. Инде без Раилгә эшендә уңышлар теләп калып, бүгенге тапшыруны тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар.